Олар хүрмәтене Түбән Камада сугыш ветераннары өчен палаталар яңартылды. Егетләр армияга китә. Түбән Камада язгы чакырылыш кампаниясе старт алды. Укы, яша һәм ял ит. Кем булдым? Только образымда уйнадым. Шәһәрдә халыкара балалар китабы көне ничек узды? НТР каналында яңалыклар программасы. Студияда Рустам Асадуллин, хәйрле кич. Түбән Камада сугыш ветераннары өчен палаталар яңартылды. Бөек җиңүнең 70 еллыгы якынлашкан вакытта бу аеруча куандыра. Сугыш дәхшәтен күреп туйган, коточкыч авырлыклар кичергән ир һәм хатын-кызларның күңелләре, йөрәкләре белән бергә тәннәре дә яралы. Бу яраларны безнең шәһәрдә безнең кадерле ветераннарыбыз проекты кысаларында дәвалыйлар. Безнең төшерү төркеме дәвам итә. Кояш нурлары белән тулган палата затлы кунакханы номерына охшап тора. Рәфкат Мингалиев тире венерология диспансерында дәвалана. Сугыш ветераны үзен өйдәге кебек иркен хис итә. Монда нормально фотолар, чертәләр, телевизорлар бар, чай кайнатырга әйберләр, бөтен условия бар монда. Как дома. Күптән түгел булган ремонттан соң Түбән Камның үзәк районку профиле хастаханәсенең ветераннар өчен булдырылган бүлмәләр танымаслык булып үзгәрде. Монда кул тимәгән, яңармаган бер генә җир дә калмаган. Мисал өчен 3-нче палатта Гөлминихана Галиева дәвалана. Сугыш ветераны җылы, якты бүлмәдән бик канәгат. Биредә заманча җиһазлар, телевизор, суыткыч һәм чакыру кнопкалары урнаштырылган. Ялгыз кешегә сугыш ветеранына бик әйбәт бу палата. Бөтен нәрсәсе җитеп булган, бөтен нәрсәгә яхшы. Әйе, елда салкын түгел. Туалет рядом. Түбән Камның үзәк районку профиле хастаханәсендә ветераннар өчен 17 махсус палата эшләп килә. Һәрбер бүлектә заманча җиһазландырылган берешәр бүлмә, барлыгы 29 койка урын бар. К ветеранам отношение всегда было и будет, наверное. Без ветеранарга бик жылы мөнәсәбәт белән карыйбыз. Хастаханәдә алар өчен барлык уңайлыклар тудырырга тырышабыз. Олы яшьтәге Түбән Кам халкы үзен яхшы хис итәчәк һәм югары дәрәҗәдә медицина ярдәме алачак дип ышанып калабыз, ди Марс Мустафин. Чыннан да Түбән Камада ветераннарның сәламәтлеген саклау һәм аларга медицина ярдәме күрсәтүгә зур игътибар бирелә. Алар өчен махсус палаталар безнең кадерле ветераннарыбыз проекты кысаларында ремонтланды. Барлык эшләр иганәчеләр ярдәме белән башкарылды. Сүз уңайыннан ветераннар өчен заманча җиһазландырылган мондый палаталар Камаланы бистәсендә һәм Шәрәмәт хастаханәсендә урын алган. Анда олы яшьтәгеләргә югары дәрәҗәдә медицина ярдәме күрсәтелә. Әлбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңалыклары. Резонанслы эшкә нокта куелды. Суд эскәмиясендә 3 Түбән Камалы. Алар корал саклау һәм кеше урлау мәддәләре буенча гаепләнә. Тикшерү мәгълүматларына караганда, узган елның март аенда көчле затлар зыян күрүшене урлап, бер фатирда тотканнар. 4 көн дәвамында кулга алынган иратлар шәһәрдәшкә карата көч кулланганнар. Нәтиҗәдә гаепләнгән затларга суд карары чыгарылган. 2 ират 10 елга ирегеннән мәхрүм ителгән. Берсенә 8 елга кадәр төрмә җәзасы яный. Янгында кеше гомере өзелгән. Түбән Афанас авылының бер фатирында янгын чыккан. Ялкынны күршеләр күреп ала һәм ут белән үзләре күрәшә. Куткаручылар килеп җиткәнче ут йортны камап алган була. Янгынны сүндергән вакытта бер ират мәйте табыла. Беренче фаразлар буенча янгын чыгуның сәбәбе ут белән соксыз эш итү. Түбән Камада язгы чакырылыш кампаниясе үз эшен башлап җибәрде. Быел 500-дән артык шәһәрдәш хәрби хезмәткә алыначак. Язгы чакырылыш вакытында 250-гә якын егеткә солдат итеген киергә туры киләчәк. Сәламәтлеге яхшы, хәрби хезмәт узарга яраклы дип табылган затлар Иркутск, Самар, Оренбург өлкәләренә җибәреләчәк. Егетләрне армияга озату кишәләре май уртасында башланачак дип планлаштырыла. Яшьләр республика хакына берләшә. Татарстанда президент белән бергә җәмәгать инициативалары үзәге эшли башлый. Ул милләт ара тынычлыкны саклау өчен оештырылган. Әлеге проектта теләге булган һәркем катнаша ала. Монда үзеңнең проектыңны да тәкъдим итергә мөмкин. Үзәк сәләт фонды нигезендә урнашкан.
Түлкі, Кот Базилио хэм башқа әкиети геройлар нәнелеріні китап дүниесінде шақырдылар. Бүгін Халықара балалар китабы күні белгілеп өтілі. Оның қысаларында Түбән Камыр шәһәрінің үзәкләштірілген китапханалар системасы қызметкерлері бірінші топқыр шәһәр урамларына шығып, сабайлар үшін ұйынлы жырлы шоу ұйыштырдылар. Шарада Раушания Сибатова да болып қайтты. Балалар китабы күні бейремене 8-ші мектепні 2-ші сыйныф оқушылары шақырылам. 90-ға яқын бала рәхетленіп, елдайте білімді олам. Мені бек ашады бұл бейрем. Мен бек қоты яратам китаплару құрға. Әкиеті геройлар образына китапханешілер керелер өтірлі ұйын табушмақлар ұша алар балаларға китабны қолану қағидаларын аңлаталар. Бүгін мен тілкі болдым, тілкі образымда ойнадым. Хәм балалар білен ойнар ойнады. Мен бүгін Кот Базилио мәші ролына кірдім. Шулай образға кіріп балаларға китап, әкетлер яратырға үйретебіз біз шулай роллерға кіріп. Бік деген қуанышты ұтып кеткен кішілер деген тұқталып, қорап, қызықсынып, шоқатып қорап тұрдылар дейесім келе. Шынки бүшін апта біздің өзе китапханының ішіндегіне түгілінді қазір біз шахар күлемеде де шыға башладық. Беремне ұйыштыруда программа әзірлеуде шахарның барлық балалар китапханалары қызметкерлері қатнаша. Балалар китабы күні юққа ғына 2 апрель күні уздаралмай. Нәқ міне бүгін Ганс Христиан Андерсонның туған күні. Язушы әкиетші туына бұйыл 210 йыл. Әлігі беремні бірінші тапқыр 1967 жылда уздыралар. Аны ұйыштырушылар балалар китабының сабыны тәрбиелеуде болған мұхим ролін осызықларға тілейлер. Әйтірге керек, нәнелер китабы күні мұның біләңіне тәмімланмай, шәһәр һәм районның барлы китапханалары да бұл темаға көп санлы шаралар әзірлей. Рушни Сибатова, Ренат Харасов, НТР Яңалықлары. Әхәзір Татар дүниесі рубрикасы білен тонышырға вақыт жетті. Әлігі сәхифе Татарстанда хәм шит иллерді ғымыр түші милеттәшілі тұрмышын яқтырта. Йошкар Алада холқы мирасы 2-ші түбек қора татар фольклоры бейгісінің сұңғы туры ұзам. Шара татар холық сәнғатын соқлау популярлаштыру мақсатынан ұйыштырылам. Татарстан, Чуашстан, Мариэл республикаларына келген қатнашушылар юла көрініші жер бейіт нөжет номинацияларында ярышалар. Жеңушілерге дипломнар һәм призлар тапшырылам. Златоуст шәһәренең үзәк китапханәсендә бәлеш шоу бәйрәме уза. Матур сөлгеләргә төрелгән төрле эшлекле пирог һәм бәлешләрен тотып 11 хуҗабикә килә. Һәр кем үз ризыгын тәкъдим итә. Бәлешне оста пешерүче дип 6 катнашучы табыла. Бәлеш шоу табын артында тәмамлана. Кол Шәриф мәчетенең Татар Шамаиле галереясында Татар бизәге яңа офыклар исемле күргәзмә ачыла. Экспозициядә татар орнаментын төрле яктан ашып салган 40-лап сәнгать әсәре үрнәге тәкъдим ителә. Күргәзмәдә милли орнамент өлкәсендә эшчәнлекләре белән танылган яшь дизайнер рәссамнар катнаша. Алар татар бизәкләрен көндәлек тормышта очырый торган әйберләргә мендәр, футболка, яулыклар, календарлар, телефон тышлыклары, открыткаларга төшергән. 2014 жылда Туқай районында Оқ қолфақ татар хатын-қызлары иштимағы ұйышмасының бөлігі ұйыша. Аңа психолог, оқытушы, тәрбиеші, мәдениет қызметкері болып ішеуші хатын-қызлар кірі. Бір ел ішінде ұйышма татар қызы таң елдізі, пар қонат, сабан түгізелі бейремлерін өткері. Мұннан тұш ұйышма хатын-қызлар білен дойми рәуіште түгерек үстелер әңгемелер өткері екен. Бүгінгі мінәшулар барызға да оңышлар тіліп, мен Рүстем Асадуллин сіздің білен сабылашам. Сау, сәлемет болыңыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 3 апрель көне Түбән Камда алмашынучан болытлы һава торышы көтелә. Көндез температура 2-5 градус җылы булса, төнлә 6 градуска кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның шаштырма шыдымлыгы 60%, җил көньяк-көнчыгыштан секундына 4-5 метр тизлектә.